Hayırlı gün, исәмісіз, muhterem коллегалар. 2020 елғы оқу yılında kabul etу компаниясына КФУның филология һәм мәдәният ара багланышлар институтына нинди белгечләр буенча студентлар кабул ителәчәк, ничә студент кабул ителәчәк, яңа белгечлекләр көтеләме? Менә бу хакта сөйләшү өчен без бүген Татар-Информ матбугат үзәгенә кунаклар чакырдык. КФУдан Рәдиф Җамалетдинов, Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты директоры һәм Рамил Мирзахитов, әлеге институтның деканы. Хәерле көн, исәмсез мөхтәрәм кунаклар. Рәдиф Рифхатович, беренче гомуми мәгълүматтан башларбыз инде, ярыймы? Рәхим итегез. Хәерле көн. Мин беренчедән кыска гына мәгълүмат биреп үтәсем килә безнең институтыбыз турында. Институтта бүгенге көндә 4000 студент белем ала һәм әлеге студентлар өч югары мәктәптә укый. Мин исегезгә төшерәм. Беренче югары мәктәбебез рус һәм чит ил филологиясе юнәлешендәге белгечләр әзерли. Икенче югары мәктәбебез ул рус телен чит тел буларак өйрәтә. Менә бу икенче югары мәктәптә безнең нигездә чит илдән килгән студентларыбыз белем ала. Һәм өченче югары мәктәбебез ул Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбе дип йөртелә. Анда без татар теле, әдәбияты юнәлешендәге белгечләрне әзерлибез. Шулай ук музыка укытучылары, рәсем укытучылары, дизайнерлар әзерлибез. 2018 елдан башлап безнең әлеге югары мәктәпкә республика заказы буенча тагын башка юнәлештә белгечләр әзерләү өчен дә заказ бирелә башлады. Без бу турыда төгәлрәк тагын сөйләшүне дәвам итәрбез. Мин яңадан институт күләмендәге гомуми мәгълүматкә әйләнеп кайтасым килә. Билгеле булганча, без инде хәзер яңа мәгариф турындагы закон нигезендә бакалаврлар, магистрлар, аспирантлар әзерлибез. 23 программага кабул итү планлаштырылган 2020 елда. 23 бакалавр программасы һәм 11 магистрлык программасына кабул итү оештырылачак. Барлыгы 300-дән артык бюджет урыны каралган. Россия күләмендәге башка гуманитар институтларны, югары уку йортларны алсак, бу бик зур сан. Кызганычка каршы, соңгы елларда Россия күләмендә гуманитар юнәлешләргә бюджет урыннары бик аз бирелә. Без инде Казан Федераль университетында бу мәсьәлә буенча зарланмыйбыз, чөнки кабатлап әйтәм, тулайым алганда Россия күләмендә чагыштырганда бу шактый бюджет урыны. Без сезнең белән кабул итү төгәлләнгәч, көз көнне инде узган кабул итү кампаниясына йомгак ясаган идек. Уртача балл безнең бик зур 80 балдан артыграк килеп чыкты узган елны тулайым алганда. Бу елда нәкъ шундый ук әзерлекле абитуриентлар килер дип өметләнәбез. Һәм инде берничә яңалыгыбыз бар. Без ул турыда бүген җентекләбрәк сөйләшербез. Мин сүзне башлау өчен күпмедер күләмдә әлеге яңалыкларның кайберләрен инде яңгыратырмын. Беренчедән, безнең рус теле юнәлешендә без рус теле дигән рус теле укытучылары әзерләү өчен яңа программа ачабыз. Әлегә хәтле рус теле һәм инглиз теле дигән программага кабул иткән булсак, бу елдан тагын яңа программабыз бар. Ул чиста рус теле укытучылары гына әзерләүгә юнәлтелгән программа. Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбендә шулай ук яңа программа ачыла быел. Бу филология өлкәсендәге программа. Без татар теле, әдәбияты һәм журналистика дигән бик үзенчәлекле, кызыклы программа эшләдек. Программаны Татмедиа акционерлык җәмгыяте белән бергә эшләдек. Мин форсаттан файдаланып
әлеге акционерлік җәмгыятенең җитәкчесенә, хезмәткәрләренә үземнең рәхмәтемне җиткерәм. Уку планын эшләү барышында без республикабызның алдынгы журналистлары белән дә аралаштык. Безгә калса бик кызыклы, үзенчәлекле программа килеп чыга кебек. Һәм инде күпмедер күләмдә бәлки сезнең сез сорау биргәнчә мин җавапны алдан биреп куярга телим. Без менә бу программаны ашу турында инде сөйләшә башлагач, безгә сорау бирделәр, нишләп журналистика юнәлешендәге программа буенча сез укытасыз дип. Чынлап та инде күп еллар дәвамында университетта журналистика юнәлешендә махсус факультет эшләп килде. Бүген көндә ул югары мәктәп форматында эшли. Безнең программаның үзенчәлеге шунда, без ике телдә, бәлки әле өч телдә әзерләү өчен белгечләр, журналистлар әзерлибез. Әлеге программа буенча укыту нигездә татар телендә оештырылачак. Программабызның төп үзенчәлеге шунда. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Рәхмәт. Һәм инде менә бу юнәлеш буенча ничә студент кабул ителәчәк? Бюджет урыннары турында да мәгълүмат кызыксындыра. Рәхмәт итегез, Рамил әфәнде. Хәерле көн, исәнмесез. Гомумән безнең Милли мәгариф һәм мәдәният югары мәктәбендә быелга кабул итү турында сөйләсәк, быелга кабул итүне бер 3 блокка бүлеп бирергә була. Безнең югары мәктәпкә. Беренче блок аның билгеле милли кадрлар әзерләү, татар теле һәм әдәбияты юнәлешендәге кадрларны әзерләү. Менә бу юнәлештә без быел 2 группа җыябыз. Һәр узган еллардагы кебек үк узган елда, өченче соңгы бер 10 елда инде һәрвакыт шулай. 2 юнәлештәге группа. Беренче группа ул укытучылар әзерли, татар теле әдәбияты укытучылары. Исеме педагогик белем бирү, татар теле әдәбияты һәм инглиз теле укытучылары. Бүгенге балаларга эшкә урнашуда җайлырак булсын өчен без менә икенче белгечлек керттек, чөнки педагогик белем бирү әгәр дә бер генә белгечлек белән чыкса, ул 4 еллык уку булыр иде. Без шуңа күрә 5 еллык уку планнары төзеп, менә балаларга 2 төрле диплом бирәбез. Татар теле һәм әдәбияты укытучылары һәм инглиз теле укытучылары. Әйткәнемчә 5 еллык. Менә быел бюджет урыннары 25. Узган ел безнең бюджет урыннары 20 генә иде бу юнәлешкә. Тулы бер группаны, чөнки безнең группа 25 кешедән торырга тиеш. Хәзерге таләпләр буенча һәм менә без тулы бюджет группасын бу юнәлешкә җыячакбыз. Һәм икенче группа филологик юнәлештәге группа, филология, татар теле әдәбияты һәм журналистика дип атала. Менә ул группа турында Радифов Катыбыч инде әйтеп китте. Бюджет урыннарына килсәк, бу юнәлешкә безнең 23 бюджет урыны каралган. Шулай итеп узган мәсәлән безнең менә шу татар теле әдәбияты юнәлешендәге бакалаврлар әзерләүгә 40 бюджет урыны каралган булса, быел 48. Безнең 8 бюджет урыны быел Аллага шөкер күбрәк узган ел белән чагыштырганда. Икенче юнәлеш безнең югары уку йорт, безнең югары мәктәптә кабул итү ул сәнгать һәм мәдәният юнәлеше дип әйтергә була инде. Бездә андый белгечлекләр дә бар. Мәсәлән, дизайн, профессиональ белем бирү, интерьер дизайны һәм музыка укытучылары әзерлибез без өстәмә шушыларга өстәп. Дизайн көндезге бүлеккә кабул итәбез. Быел дөрес анда елдан ел бюджет урыннары кыскара, быел мәсәлән 7 бюджет урыны. Узган елда күп түгел иде, узган 8 бюджет урыны иде, быел 7. Икенче юнәлеш профессиональ белем бирү, интерьер дизайны. Узган елда 15 бюджет урыны иде, быел да 15 бюджет урыны. Дөрес анда түләп укучылар күп керә, һәм без берничә группа җыябыз. Һәм өченче юнәлеш педагогик белем бирү, музыка. Бу музыка укытучыларын җыябыз бу юнәлешкә. Нигездә төрле музыкаль урта белем бирү учрежденияларын тәмамлаган кешеләр килә монда безнең. Шулай ук ел саен кабул итәбез. Узган ел без кабул иткән идек көндезге бүлеккә, быел кабул итәбез читтән торып уку бүлегенә бер группа, 25 бюджет урыны. Шулай ук читтән торып уку бүлегенә мен әле генә әйтеп киткән дизайн интерьерга да кабул итәбез, нәкъ 25 кеше. Димәк, анда көндезге бүлектә 15, читтән торып уку бүлегендә 25 кеше кабул итәбез. Профессиональ белем бирү, дизайн интерьер юнәлешенә. Менә бу икенче блок дип әйтәләбез инде. Һәм безнең югары мәктәптә 2018 елдан инде кабул итәбез
Татарстан Республикасының заказы негізінде билингвал һәм полилингвал укытучылар әзірләү программасы эшләп килә. 2018 елда без кабул иттек 4 группа, 2019 узган елда кабул иттек 4 группа. 3нче елда узган елда без кабул иттек билингвал белгечләрне, ягъни татар һәм рус телендә киләчәктә мәктәптә укыта торган белгечләрне. Безнең менә бүгенге көндә алар инде 1нче һәм 2нче курсларда укыйлар. Бу математика, информатика белгечлеге буенча, математика, физика белгечлеге буенча, тарих һәм җәмгыять белеме белгечлеге, башлангыч мәктәп укытучылары һәм башлангыч мәктәптә инглизчә укыту дигән белгечлек буенча, музыка һәм өстәмә белем бирү дигән белгечлек буенча, менә бу 5 белгечлек буенча безнең көндезге бүлектә укый студентлар һәм читтән тору уку бүлегендә 99 студент белем ала бүген. 1нче курста 49, 2нче курста 50 студент. Бу мәктәпкәчә тәрбиячеләр һәм башлангыч мәктәп укытучылары. Бу мәктәпкәчә тәрбия һәм башлангыч мәктәп укытучылары без шулай ук республикабызның педколледжларын тәмамлаган кешеләрне җыеп алабыз. Арчаны, Казанны, Чаллыны, Нижнекамскны. Киләсе ел турында, 2020 ел турында сөйләсәк, быел читтән тору уку бүлегенә нәкъ шушы юнәлешкә кабул итәбез. Башлангыч мәктәп укытучылары һәм мәктәпкәчә тәрбия укытучылары. Нәкъ шушы программа, ул бик кызыксыну уятты республикада да, менә педколледжда укучыларда да, анда килүчеләр күп. Нәкъ 50 урын быелда бирелгән, нәкъ шушы 50 урынга кабул итәчәкбез. Ә менә көндезге бүлеккә кайтсак, бу билингвал һәм полилингвал юнәлешләргә быел без бераз башкачарак итеп алабыз группаларны. Әйткәнемчә, узган еллар безнең 2 телле белгечләр әзерләшәк, рус һәм татар телле укытучыларны быелдан без бераз үзгәртеп, һәм мәгариф һәм фән министрлыгының заказы негезендә алар таләбе буенча әзерләргә уйлыйбыз 3 телле белгечлекләрне. Киләчәктә менә бу укытучылар татар һәм рус телләрендә генә түгел, инглиз телендә укыта һәм тәрбия бирә белергә тиешләр. Һәм шуннан чыгып безнең уку планнарында шулай төзелде. Инде 1 октябрьгә хәтле мәгариф һәм мәдәният министрлыгыннан килде заказ, нинди белгечлекләр буенча кабул итәргә тиешбез без 2020 елны. Һәм шул заказ негезендә без быел 25 кешедән торган 4 группа җыярга уйлыйбыз. Булар математика һәм инглиз теле укытучысы, шулай 2 профиль. Алар математика һәм инглиз теле укытучылар булып чыгачаклар. Икенчесе тарих һәм инглиз теле укытучысы. Өченчесе башлангыч белем һәм инглиз теле укытучысы. Башлангыч мәктәп укытучысы һәм инглиз теле. 4нче юнәлеш биология һәм инглиз теле. Юнәлеше менә буларның һәрберсенә 25 урын билгеләнгән. Дөрес, без аларны бюджет урыннары дип әйтмибез. Россия Федерациясе тарафыннан билгеләнгән бюджет урыннары түгел алар, ләкин укучылар менә бу юнәлешкә кабул ителгән студентлар акчаны үзләре түләмиләр, алар өчен акчаны түли Татарстан Республикасы. Һәм монда тагы шундый әйтеп китәргә кирәк, менә бу көндезге бүлектә укучы студентлар әйбәт кенә стипендиялар алалар. Безнең республикада шундый программа бар, педагогик белем бирүче юнәлешләргә өстәмә стипендиялар билгеләнгән, аена 15 мең. Нәкъ менә шундый өстәмә стипендияларны буларның барысы да ала. Дөрес, барысы да ала 1нче семестрда гына, сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь, январь айлары өчен. Ә 2нче семестрда нәкъ шундый ук стипендияны алыр өчен билгеле 1нчедән экзаменнарны 3-легә бирмәскә кирәк, 4-легә 5-легә генә бирергә кирәк. Һәм 4-легә 5-легә биргән очракта да әле аларның 5-леләре кимендә 50% булырга тиеш. Ягъни әгәр дә 4 экзамен икән, аның икесе кимендә 5-кә бирелгән булырга тиеш. 5 экзамен икән, 3-се 5-кә бирелгән булырга тиеш. Дөрес, безнең менә быелгы менә кышкы семестр бит инде үтте. Быелгы кышкы семестр нәтиҗәләре 1нче, 2нче курслар буенча безнең көндезге бүлектә менә һәр 160 студент укый. Шуларның 2%, 160 студентның әлеге стипендия алырлык дәрәҗәдә бирделәр. За счет имтиханнарны. Алар 2нче семестр эчендә димәк менә бу стипендияларны алачаклар. Дөрес, отличниклар һәм яхшы укучылар саны күбрәк. Барлыгы 120, шушы 160-ның 120-се 4-5-кә генә бирде. Ләкин стипендия алырлык дәрәҗәдә бирде 100-2 генә. Аларның 5-ләре күбрәк.
Менә кыскача бу быелгы юнәлешләр турында шулар. Рәхмәт. Рәхмәт. Коллегалар, сорауларыгыз булса, рәхим итегез. Татар-информ. Зилә Мөбарәк шуны, менә сез әйтеп үттегез юнәлешләр турында, әйме? Шушы юнәлешләрне бетергән студент киләчәктә эшли алачакмы, аңа эш урыны булачакмы, ничек уйлыйсыз? Менә сез бу менә билингвал һәм полилингвал юнәлешләр турында әйтәсезме? Алар укырга кергәндә үк безгә килгәнче безгә Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгы исемлекләр бирә һәм менә бу исемлекләрдә кергән нинди абитуриентлар алар барсы да теге яки бу мәгариф оешмалары белән безнең Татарстандагы, ягъни мәктәпләр белән, раналар белән төзелгән булырга тиешләрнең договорлары. Билгеле бер конкрет мәктәп белән ул 4 яклы договор, ул договорларга кул куя абитуриент, киләчәктә булачак студент үзе, мәктәп җитәкчелеге, директор, безнең университет җитәкчелеге һәм абитуриентның ата-әнисе. Һәм шу договор нигезендә алар укып бетергәннән соң кимендә 5 ел нәкъ менә шу мәктәпкә кайтып эшләргә тиеш. Шуңа күрә бу очракта аларның бернинди дә куркыныч урыннары юк. Аларның бүгенге көндә инде кайтып эшләр мәктәпләре бар. Билингвалларның да киләчәктә полилингвалларның да шулай булачак. Менә 5 ел эшләгәннән соң алар нишләрләр, шушы мәктәптә калырлармы, каядыр башка җиргә күчерделәрме, инде әйтергә кыен. Димәк, инде бу дәүләт заказы турында сүз бара. Башка белгечлекләргә дәүләт заказы бармы? Юк, башка белгечләргә дәүләт заказы юк. Аларга әйткәнемчә, республика түгел, Россия Федерациясеннән килгән бюджет урыннары бар. Без шулар буенча кабул итәбез. Ләкин аларның эшкә урнаштырулары безне шатландыра. Бүгенге көндә безнең якынча 70-80% үз юнәлешендә эшкә урнашып килә. Безнең югары мәктәп буенча. Рәхмәт. Сораулар. Сөембикә журналы. Исәнсез, Рәйлә Хәйлиева булам. Минем журналистика темасы буенча сорау бирәсе килгән иде. Сезнең бу журналистика бүлегендә магистратура булачакмы? Беренче сорау. Әгәр бар икән, кайчандыр Казан дәүләт университетының журналистика факультетын бетергән журналист нинди имтихан биреп кергә тиеш булачак магистратурага? Кызганычка каршы бүген безнең журналистика буенча магистратурабыз юк, ләкин без киләсе елларга планлаштырабыз. Журналистика буенча да магистрлык программасы ачуны. Безгә башта әле бакалавриат программасын ачып, менә быел шул бакалавриат программасын эшләтеп җибәрергә кирәк. Аларның практик базасын булдырып, ул практикага йөрүләрен тикшереп, без бит менә Рәифкать Шәтип китте, Татмедиа белән берлектә, аның хезмәткәрләре белән берлектә менә уку планнарын төзедек бүгенге көндә. Берлектә, алар белән берлектә кабул итүендә оештырсак, яхшы балаларны җыеп алсак, киләчәктә аларның белемнәрен дәвам иттерүләрен, нәкъ шушы юнәлештә дәвам иттерүләрен безгә тәэмин итәргә кирәк. Тагы 4 елдан алар менә бу юнәлешне тәмамлаячаклар. Бәлки алар икенче баскычка магистрлык юнәлешенә керергә теләрләр. Аңынчы безнең мин бу магистрлык программасы булыр дип уйлыйм. Хәзергә магистрлык программасы юк, шуңа күрә анда кабул итү нинди экзамен буенча булачагын мин әйтә алмыйм. Безнең магистрлык программаларны бер экзамен белән кабул итәбез. Татар телендәге магистрлык программаларына нигездә татар теленнән була экзамен. Языкознаниядан дип әйтәбез. Тел белеменнән. Без бүген әле ул конкрет нинди укытучылар укытасы хәл ителмәгән. Без әле ул 1 сентябрьгә гына билгеле була. Безнең һәр укытучылар составы билгеле булачак. Июнь айларында biz bugün аның өстендә эшлибез генә ул мәсьәлә буенча. Конкрет әйтә алмыйм. Микрофонга ярым алайса онлайннан караучылар ишетмәй Яхшы, сорау. кызыксындыра университет ішіндегі укытучыларга түгел, гомумән гәзит журналлардан башка журналистлар тартылачакмы? Моны укытуга менә шул. Әлбәттә, әлеге программа да укыту өчен без үзебезнең университет укытучыларыннан тыш бүгенге көндә журналистика өлкәсендә уңышлы эшләп килүче журналистларны чакырабыз. Бүгенге көндә инде сөйләшүләр алып барыла, ләкин без әлегә ул фамилияларны бүген яңгыратмас идек. Аннары менә бу сезнең соравыгызга җавапны дәвам итеп магистрлык программасы буенча мин тагын шунысын да әйтеп үтәргә телим. Магистрлык программасын әзерләү эше инде башланды. Biz хәзер бүгенге көндә программаны эшләгәндә менә шушындый үзенчәлекләрне истә тотып эшләргә җыенабыз, эшли башладык инде әйтүемчә. Киләчәктә
Бакалавриат юнәлешендә журналистика белеме алган кеше генә әлеге программага керергә тиеш түгел, безнең фикеребезчә. Төрле уку йортларын тәмамлаган бакалаврлар да әлеге программага килергә мөмкин. Әйтик, икътисад юнәлешендәге белгечлекне үзләштергән кеше килергә мөмкин. Спорт, мәдәният юнәлешендә белем алган выпускниклар да әлеге программага килергә мөмкин. Бу очракта, әгәр дә чынлап та кешенең язырга, я булмаса телевидениеда менә бу журналист буларак эшләү сәләте бар икән, ул нәкъ менә шушы үзе бакалавриат юнәлешендә белем алган өлкәдәге вакыйгаларны инде яктыртырга да тиеш. Бу очракта безнең фикеребезчә инде чын профессиональ якын килү булачак, һәм инде миңа калса без ул очракта безнең татар журналистикасының да күпмедер күләмдә дәрәҗәсен, авторитетын сезнең белән бергәләп күтәрә алырбыз. Рәхмәт. Рәхмәт. ГТРК Татарстан, Фаннур Хасанов. Әгәр студент укып бетергәннән соң кайтасы урынына бармаса, закон буенча кул куелган, нәрсә була? Ул очракта студент аны укыту өчен һәм аңа түләнгән стипендия акчаларын кире дәүләткә кайтарырга тиеш була. Бу билингваль программалар турында булгандыр сорау, шулай бит? Акчаны кире кайтарырга тиеш булалар. Мәгариф журналының сорауы бар. Булачак ике телле, өч телле укытучылар билингваль һәм полилингваль юнәлештә укыган. Алар кайсы мәктәпләр, кайсы районнар белән килешү төзегән? Якынча статистика бармы? Кайда күбрәк кирәк икән монда укытучылар? Безнең статистика барым бар, ләкин мин үз кул астында бу мөмкиндә юк. Мәсәлән, узган ел беренче курс, узган быелгы икенче курста укучылар 29 районнан килделәр республиканың. Быел 30-дан артык районнан килгәннәр иде. Шуңа күрә анда Казан тирәсендәге районнар түгел, читтәге Чаллы районнары да бар, Күнзге бүлектә дә читтә. Түбән Камада бар, шәһәрләр дә бар. Безнең хәтта менә бу юнәлешләрдә чит республикалардан да укучылар бар. Монда нинди шундый бер специфик ягы бар, чит республикалардан килеп менә бу программаларда укучылар договорны төзергә тиешләр Татарстан мәктәбе белән. Шуңа чөнки алар Татарстан әзерли бу белгечлекләрне Татарстанда укытырга тиешләр. Килеп тиешләр булып чыга һәм менә безнең Башкортстандан берничә кеше бар икенче курста. Алар кайберләре аның Казан белән төзеде, берсе Актаныш районындагы бер мәктәп белән төзеде договорны. Безнең бар Ижевскидан берничә бала, алар Әгерҗе районы белән төзеделәр договор. Менә шундый Татарстан Республикасының төрле районнары белән төзеләр. Районнар күп, 30 районнан артык. Әйе. Әлеге яшь укытучылар киләчәктә федераль программа «Земский учитель» авыл укытучысы программасына катнаша аламы? Бу турыда минем информациям юк. Анда бүтән укучылар да катнаша ала торганнардыр мөмкин. Менә Мәгариф министрлыгына биргә кирәктер бу сорауны. Без бит аны укытып чыгарабыз, диплом бирәбез, билгеле бер мәктәпкә җибәрәбез. Киләчәктә алар нинди программаларда катнашалар, ансы катнашырга тиеш, анда бит анда чикләүләр юк. Әйе. Тагын сорауларыгыз бармы? Хөрмәтле коллегалар, әгәр сорауларыгыз булмаса, кунакларны җибәрик. Бик зур рәхмәт сезгә, уңышлар һәм алга таба инде хезмәттәшлек итәрбез дип ышанып калабыз. Коллегалар, барыгызга да хәерле эш көннәре. Рәхмәт бик зур.